Kız balanın bəxti neden deyip, kişkineden sırrı idin eniden. Motor kurşak, tedi gülmek kisem, şuşu deyip sırağanım etiden. Eli koyşan gına hatırlayayım mı? Bir şık gülmek kiyenim. Eniyimnin kışağına sıydım. Sadiktағы haller сөйләуім. Әлі қойшан ғына шешек тұтып, әни білән бардым мәктәпкә. Ақ бантиклар, яңа форма киеп, отладым мин білім иленә. Әлі қойшан ғына ұзаттығыз мине, Казан деген бик зор қолаға. Сезнең ярдәм белән укыдым мин, һөнәр алдым тормыш юлымда. Әнием, жаным, зур рәхмәтем сиңа, дөрес тәрбияң, төпле киңәшең, син һәр вакытта янәшәмдә булдың. Әни дә син, дустым, сердәшем. Әтием, рәхмәт, өйрәттең син мине, ачкыч борып, рульны тотарга. Әти малайы булдым бит мин, өйрәтте ул кадак кагарга. Рәхмәт сезгә минем сеңелләрем, апа диеп өзелеп торганга. Бик кадерле кешеләрем минем, рәхмәт әйтәм терәк булганга. Менә бүген мин ак күлмәктән, кулларымда балдак, чәчәгем, үсте инде сезнең алинәгез, янәшәмдә тормыш иптәшем. Әнә шулай көтмәгәндә һич тә, бер күрүдә гашыйк итте дә, көннәр буе уйлап йөрдем сине. Танышу сәгатен көтеп, кич, иртә. Күреште дә безнең күзләр шулай, әллә ничек йөрәк талпынды. Һәр көн телефоннан сөйләшүләр, очрашуга күңел ашкынды. Хоккейны үз итмәгән кызда өйрәттең син уен серләрен. Һәр вар ярышта синең белән булдым, көтеп алдым очко исәбен. 4 ел вакыт, 4 көн кебек, сизми калдык аның узганын. Укыдык без, аннан армия елы, сынадык бугай хисләр ныклыгын. Синең белән бәхетледер минем туар таңым, һәр бер мизгелем, бар йөрәгем белән яратамын. Рәхмәт сиңа бәхтем минем. Без бүгеннән олы гаилә булдык. Без бер бөтен, бер тамырдыр. Ике әтиебез, ике әниебез янәшәдә. Моннан да олы бәхет юктыр. Тормыш буранланган вакытларда ялгыша калсак, язмыш чатында җайлап аңлатсагыз иде безгә. Киңәш кирәк булган чагында. Тигез күреп сезне без бүгеннән әти, әни диеп дәшәбез. Чиксез рәхмәт әйтеп без сезләргә, каршыгызда башны иябез. Шатлык тулы мизгелләрне безгә Аллаһ Тәгалә язсын мул итеп. Шөкер итеп каршыларбыз бергә. Һәр туартаң бәхетле мизгел диеп. Кыз баланың бәхте нидән диеп сорасагыз миннән сез бүген, бәхет ул. Тормыш итәр сөйгән ярым, данисым бар. Янәшәдә әти, әни, туган, дус бар. Шушы бәхет дияр идем сезгә. Аермасын диям, бер Аллам.